Хөрмәтле райондашлар, минем исемем Ленар, Теләче янгын күзәтү бүлегендә эшлим. Узып баручы 2019 елда республикада 1 ноябрьгә 115 кеше янгын корбаны булган. Янгын статистикасы котлыгысыз. Аларның күбесе төнге сәгатьләрдә йоклаган вакытта һәлак була. Үз гаиләгезне, балаларыгызны, өлкән яшьтәге туганнарыгызның тормышын куркыныч астына куймагыз. Автоном янгын хәбәрен җиткерүче җайланмалар урнаштырыгыз. Үз йортыңны ничек янгыннан саклап калырга соң? Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен катгый үтәгән чиракта гына янгынны кисәтү һәм ачыклау максатыннан йортны яки фатирны автоном янгын хәбәрен җиткерүче җайланма белән җиһазландырырга кирәк. Автоном янгын хәбәрен җиткерүче җайланма ул төтен исен вакытында сизеп, янгын куркынычы барлыгында көчле тавыш ярдәмендә вакытында хәбәр итә. Аның максаты йоклаган кешене уяту, игътибарны җәлеп итү. Аның бәясе кыйммәт түгел, ләкин ул чын мәгънәсендә гомерне саклап калырга ярдәм итә алачак. Янгын вакытында төтен иң элек түшәмгә күтәрелә, аннан әкренләп аска төшә башлый. Шунлыктан әлеге җайланмаларны да вакытында хәбәр салсын өчен түшәмгә урнаштырырга кирәк. Махсус янгын сигналы линиясе һәм өстәмә җайланмалар таләп ителмәгәнлектән аны кеше үз мөстәкыйль рәвештә дә урнаштыра ала. Бары тик елга бер тапкыр корона тибындагы батареяны алмаштырып торырга кирәк. Автоном янгын хәбәрен җиткерүче җайланма урнаштырып, сез милкегезне генә түгел, үз гомерегезне саклап калырсыз. Хөрмәтле райондашлар, сезне тагын бер якынлашып килүче 2020 ел белән тәбрик итәм. Сезгә киләчәктә саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете телим. Үз-үзебезне яңа куркынычсыз кагыйдәләрен түгел үтәгәндә генә без балаларыбызны, йорт милкебезне янгыннан саклап кала алачакбыз.